Татар телен ничек сеңдерергә, ничек өйрәтергә, чөнки кайбер кешеләр менә шушы урыслашкан татарлар мәсәлән, алар өйрәнергә телиләр, әмма әллә теләкләре җитеп бетмиме, әллә нәрсәдер җитми инде. Менә шушындый мәсьәләдә без фикерләшү алып барганда бер идея барлыкка килде безнең. Менә бөтенез беләсез инде, әлбәттә, кино хәзер алдангы менә бер иң популяр ысулларның берсе инде. Менә бөтен кеше кино карыймы, татар телләрен дә өйрәнер өчен хәзер кино бик популяр ысул. Шуңа күрә менә без уйлап карасак, без татар халкы нәрсә тәкъдим итәбез татар телен өйрәнергә кешеләргә, өйрәнергә теләгән кешеләргә. Безнеңчә менә татар киноиндустриясын, телеиндустриясын күтәрергә кирәк. Үзебезнең талантларыбыз бар, әйме. Ишат Рахимбаев, Ягафаров, Юзеев, әмма бездән волонтерлардан, хәвәскәрләрдән килгән әйбер инде ул безнеңчә киноларны тәрҗемә итәргә. Һәм бездә калганыгызны, барыгызны да калган оешмаларны менә сырыйбыз, менә шушындай тәрҗемә итү эшендә катнашырга, бәлки без моны бергә дә башка алабыздыр. Бу безнеңчә татар теленең дәрәҗәсен күтәрәчәк һәм тел өйрәнергә файдалы һәм заманча ысул булачак.